Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kale aleyhi salatu ve selam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. Ma mela'a adamiyyun vi'a'an şerren min batnih. Bihasab ibni Adem ukulatin yuqimna sulbeh. فإن كان ذلك لا محالة فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. Кеше үз корсагыннан да начаррак савыт тутырмаган. Адәм баласына аның аркасын турайтырлык берничә кисәк азык та җитә. Әгәр аңа ашарга туры килсә, ашказанның 3/1 ашау өчен, 3/1 су өчен, 3/1 hava için bulsun. Ничек аңларга моны? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә. Адәм баласы тутырган иң начар савыт, ул аның ашказаны. Ул аның ашказаны. Чынлыкта адәм баласына үзен ягъни аркасын туры тутыр өчен, ягъни яшәү, йөрү, утыру өчен тик берничә кисәк ризык җитә. Кирәк түгел аңа ашказан тутырырга. Тик берничә кисәк ризык җитә. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хадисның икенче яртысында әйтә, әгәр аңа ашарга туры китсә, ашаса әгәр ашаганда, ул үзенең ашказанын 3/1 ризык белән тутырсын, 3/1 су белән тутырсын, 3/1 һава белән калдырсын, ягъни буш калдырсын. Аңладыгызмы? Кызганычка каршы бүгенге көндә ашау ул безнең зәгыйфлегебез. Әгәр без бүген карасак үзебезгә, әйләнә тирәбезгә, без ашыйбыз. Әйтерсең, тормыш максаты ул ашау. Инде бүген кешенең авызы бозылып бетте, нәрсә ашарга белми. Иртә белән бер төрле ризык, көндез икенче төрле ризык, аннары өченче төрле, кич белән дүртенче төрле һәм йокларга бишенче төрле ризык. Иртәгә башка төрле, берсегә башка төрле. Инде кеше 2 тапкыр бер ризык ашый алмый. Һәм ашаганда ул ашказаны тулганчы ашый. Ягъни аның ризыгы кирми башлагач кына ул туктый ашавыннан. Әлбәттә бу дөрес түгел. Адәм баласына ашарга кирәк түгел. Аңа үзенең яшәешен тоту, ягъни үзен тоту өчен, гомерен тоту өчен, ягъни аңа яшәр өчен бары берничә ризык кирәк. Берничә кисәк ризык җитә дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм бүгенге көндә күп авыруларның сәбәбе ул ашау. Күп авыруларның сәбәбе ул ашау. Һәм шулай ук ялкаулыкның сәбәбе ул ашау. Син бүген укый алмыйсың икән, ятлый алмыйсың икән, бәлки моның сәбәбе синең ашавыңдыр. Кеше корсагын тутырганнан соң, лыкынганчы ашаганнан соң, ничек аның эшлисе килсен? Аның эшләргә хәле юк, аның ятасы килә. Йоклыйсы килә, чөнки аның корсагы тулы. Һәм бүгенге көндә кеше эшли, яши, кызганычка каршы ашау өчен, ниндидер ризык кабып карар өчен, ниндидер кыйбатлы ашханәләргә барып, рестораннарга барып, ниндидер ризык татып карар өчен. Үзенең өйләрен, суыткычларын, холодильникларын, башка базларын ризык белән тутырыр өчен. Менә кешенең яшәү максаты бүгенге көндә кызганычка каршы. Ләкин безнең Аллаһ Субхаһу ва Тәгалә шуны өчен китердеме бу дөньяга? Юк, ашар өчен түгел. Ва ма халатул җинна вал инса илля лиябудун. Аллаһ кешеләрне яратты тик Аллаһка гыйбадат кылсыннар өчен генә. Иң беренче максаты кешенең Аллаһка гыйбадат кылу, тәүхид, барлык ширктән, тиңдәшләрдән арынып тик бер Аллаһка гыйбадат кылу. Һәм калганы ашау һәм башкасы. Монсы ахыргы чиратта. Менә сиңа кирәк икән бүген ашыйсың кирәк сиңа бүген менә укыр өчен, гыйбадат кылыр өчен ашырга. Шуңа җитәрлек кенә ашыйсың һәм гыйбадатыңны кыласың. Тормышның максаты ашау түгел.